Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Чаллыда жылылык бирүү сезону башланды. Чаллы халкы батареяларны кайнарлатуга әзерме? Чаллыда гриппка каршы прививка кампаниясе дәвам итә. Иммунитетны кайда һәм ничек ныгытырга мөмкин? Чаллыда жылылык бирүү сезону башланды. Аны балалар бакчалары, мәктәпләр, социаль яклау идарәләре, физик культура һәм спорт, медицина учрежденияләре һәм башка күп кенә социаль объектлар ачты. 27 сентябрьдән аларга торак фонды да кушыла башлаячак. Чаллы халкы батареяларны кайнарлатуга әзерме? Бу сорауга җавап безнең материалда яңгырачак. Анастасия торак йортларга жылылык бирү турында белә, ләкин ни өчен шулай булачагын аңламый. Чөнки урамда әле жылы, хәзер дә ул тәрәзәләрне ача, чөнки фатирда кызу. Конечно, не хотелось бы потом получить квитанцию за сентябрь месяц, в которой была бы отражена строчка отопления, если мы открываем окна каждый день, включаем кондиционеры. Для интереса посмотрела в том году в сентябре, отопление подали 26 числа, и за 5 дней сентября было начислено 1000 рублей в квитанции. Чаллыларның иләргә жылылык бирергә кирәкме, юкмы дигән фикерләре икегә бүленгән. Мин кирәктер дип уйлыйм, чөнки хәзер иданнар салкын инде, и кемнең бәләкәй балалары бар, алар өчен комачауламас дип уйлыйм. Пока отопление не надо подавать, потому что пока тепло, да и дорого. Объектлар 5 көн дәвамында тышкы һава температурасы +8 градус һәм аннан түбән булганда жылылык белән тәэмин ителә. Әмма жылыту сезоны инде башланды. Автоматика, которая у нас установлена во всех учреждениях и во всех многоквартирных домах, пока не будет соответствующих низких температур, дать тепло в батареи, в квартиры не позволит. Это и не нужно сегодня. Но мы к этому готовы. Никто просто так воздух отапливать не собирается. Поэтому в этом плане отопительный период начинаем. Готовность есть. Готовность есть к тому, чтобы принять тепло. Мэр билгеләп үткәнчә, урамда +20 градус булганда өйләрне беркем дә жылытмаячак. Температура төшкәч кенә жылылык бирү башланачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чаллыда гриппка каршы прививка кампаниясе дәвам итә. Иммунитетны поликлиникаларда да, эш урыннарында да ныгытырга мөмкин. Чөнки күчмә төркемнәр бар. Укучыларга тагын да җайлырак, аларны белем бирү учрежденияләрендә вакцинациялиләр. Бу хакта без 56-нчы мәктәп мисалында сөйләрбез. 4-нче сыйныф укучылары арасында гриппка каршы беренче булып Әмир Мөхәммәтшин прививка ясатты. Ул бу процедураны ел сайын кабатлый. Мен ел сайын грипптан вакцина ясыйм, ширлемәскә өчен әни рөхсәт бирде. Әмир үрнәгенә аның сыйныфташлары да ияргән, аларның күбесе бер үк фикердә. Мин башта курыктым, аннары прививка ясагач, мин артмый. Вакцинация алдыннан мәктәптә укучыларның ата-аналарыннан язма рөхсәт алалар. Гриппка каршы прививка салкын тию билгеләре булмаган балаларга гына ясала. Шуңа күрә мәктәп фельдшеры һәр баланы тикшерә. Теләүче классларда бар 25-30 балалы сыйныфлар. Ул балаларның әниләре язганнар гариза балаларына рөхсәт итәләр вакцинировать итәргә. Шул балаларны группалап перемена, дәрескә хәтле, дәрестән соң балаларны китереп, безнең медработник вакцинировать итә. Мәктәп директоры әйтүенчә, балалар гриппка каршы 100% прививка ясаган класслар бар. Ләкин бу һәркемнең үз теләге белән эшләнә. Табиблар исә иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы вакыт сентябрь һәм октябрь айлары дип искәртә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Стандарт аяк киеме һәркемгә дә туры килми, күпләр сойлау кыенлыклары белән очраша. Аяк киемен сайлаганда уңайлык мөһим фактор булып тора. Һәм моны үзәк рәт сәүдә үзәгендә курнашкан Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Зур үлчәмдәге аяк деформацияләнгән бармаклар, авыртулы сөякләр, шешенүләр, аяк киеме сайлаганда күпләр кыенлыклар белән очраша. Тик Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсенә килүчеләр өчен мондый проблема юк. Бирдә иң проблемалы аяклы кешеләр дә үзләренә матур һәм уңайлы аяк киеме таба алалар. На всех моделях стоит элемент
регулировки голени, чтобы вы могли регулировать по своей ноге. Внутри у нас овечья шерсть, подошва с полиуретана, не скользящая, обувь полностью прошитая. Жылы ботинкалар, зотлы сапагилар, тормышның барлык очраклары өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар аяк киемнәре, табигый материаллар һәм искиткеч сыйфат, киң ассортимент һәм төрле үлчәмләрәк. Белоруссия аяк киемнәренең уңайлылыгын шәхси тәҗрибәдә бәйрәгән кешеләр аны башкасына алыштырырга әзер түгел. Аларның колодкасы бик әйбәт, безнең әбиләргә, бабайларга как раз хорошо. Мин бүген алдым үземә кышкы аяк киеме, сапоги. Обувь мне всегда белорусская нравится. Для моих проблемных ног это хорошо. Белорусская обувь, она всегда хорошая. Обувь и на пожилых, и даже вот 60+ можно тоже приобрести. Так что все хорошо. Бу әле барысы да түгел, монда шулай ук тышкы киемнәрне дә сайларга мөмкин. Пуховиклар, дубленкалар һәм курткалар. Белоруссия аяк киемнәр күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча табарга мөмкин. Алабугада Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатры. Россиянең атказанган артисты Яршалыга «Я клоун» или «Катастройка» дигән яңа шоу программа белән килә. Спектакль дөнья клоунадасы йолдызларына багышланган. Чарли Чаплин, Леонид Енгибаров, Грок. Артист һәр номерын мәчеләр катнашында трюклар белән катлауландыра. Сезнең әле моны күргәнегез юк. Пышкының ничек яңгыраганын тыңларга телисезме? Дмитрий Куклачев аны музыка коралына әйләндерәчәк. Спектакльдә 40-тан артык мәче һәм 2 сөйкемле эт катнаша. Булар бары тик бер генә көн, 2 октябрьдә 18 сәгатьтә КамАЗ мәдәният йортында узачак. Уникальный спектакль Дмитрия Куклачева «Я клоун» или «Катастройка». В спектакле принимают участие более 40 кошек и 2 собачки. 2 октября. ДК КамАЗ. 0+. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Геркулес Богатырский. Увелка за 44 рубля. Казань-Экспресс. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Продсклад «Победа». Сушки «Малютка», сладкие вечера 31,50. Сок яблочный «Райское лето» 79,90. В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.